Исәнсез, хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге тормыш вә әдәп тапшыруы ир белән хатынның гаиләдәге мөнәсәбәте хакында булыр. Хөрмәтле Әнвәр хәзрәт, рәхим итеп әйтегез әле, исламда никах төшенчәсен ничек аңларга? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Безнең ислам динендә никах төшенчәсе, ислам динендә дигәндә безнең күп ислам терминнары гарәп теленнән алган сүзләр булганлыктан, башта инде гарәп телендәге аның төшенчәсе, беренчесе ул юрат белән хатын кыз арасындагы җинси мөнәсәбәтне аңлата. Инде шәригать ягыннан, ягъни менә без ислам кануннары ягыннан карый торган булсак, никахның төшенчәсе ул килешү. Юрат белән хатын кыз арасындагы төзелә торган килешү, киләчәктә ныклы шәригать кануннары буенча гаилә корырга һәм шул гаиләдә Аллаһ Тәала бирсә балалар үстереп, тәрбияләп, ул балаларны гаиләдә үстерү турындагы төзелә торган килешү. Төрле юл белән никахка ирешүчеләр бар, юратып өйләнешкәннәр бар, димләп, хәтта мәҗбүрләп никахлату да була. Ислам күзлегеннән кайсы юл дөресрәк санала? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям үзенең бер хадис шәрифендә әйтә, никах дөрес түгел ди, ризалык булмый торып ди. Ягъни ул күбрәк инде анда хатын кызга кагылышлы, тагын да күбрәк ул беренче тапкыр кияүгә чыга торган яшь кызларга кагылышлы сүз бу. Ягъни әгәр дә инде менә мусулман гаиләләрендә бик шундый ялучан була торган булган бит. Элек тә безнең менә апаларыбыз хәтта олы яшьтә дә чит ир-атлардан яла торган булганнар. Менә әгәр дә ди кыз баланың рөхсәте юк икән, ул риза түгел икән үзе риза булып чыкмый икән, пәйгамбәрбез әйтә, ул никах дөрес түгел ди. Хәтта инде әлбәттә күрергә була, менә кайсыр вакытны мәгълүмат чараларында да фәлән илдә, фәлән җирдә 15-16 яшьлек кызны әтисе тоткан да көчләп бер 40 яшьлек байга биргән ди. Әлбәттә ул никах дөрес түгел ислам күзлегеннән караганда. Инде менә бу димләп дигән мәсьәләдә, димләп әлбәттә аның бик зур тирән мәгънәсе бар. Элек ул безнең татар халкында да менә шул авылларда булган инде апалар, әбиләр, кайсылары менә шул димләүче, хәзер сваха дип әйтәләр бит инде. Гомумән ул була карый торган булганда димләүче кеше, әгәр дә чын мусулман кешесе икән, ул ике якны да теге яшьләрнең генә яратуы гына монда каралмый, күз алдында тотылмый. Монда яшьләрнең бер-берсенә ничек алар туры килә икәнлеге яга да карала. Чөнки хәзерге заманда күп вакытны бит инде безнең яшьләребез хискә биреләләр. Менә мин яратам ди, миңа кирәк ди, мин аңа кияүгә чыгам, мин аңа өйләнәм ди. Димләүче кеше яисә инде менә әти, әни, әби, бабайлар була торган булса, алар туктала кызым, улым, ул сиңа туры килеп бетәмсең үзе ди. Алар бит инде үзләренең гомер тәҗрибәсеннән карап әйтә торган сүзләре. Шуңа күрәдән дә әгәр дә без ислам ягыннан килә торган булсак, әгәр дә инде яшьләрнең ризалыклары бар икән, һәм аның өстенә әти-әниләр аларны димләгәннәр икән, ягъни әти-әниләр үзләренең ризалыкларын биргәннәр икән, алар менә шул яшьләрнең сайлап алган менә шул кандидатурасын хуплап торалар икән, ул вакытны теге нур галә нур, яхшылык өстенә яхшылык. Чөнки олы кешеләрнең, димләүче кешеләрнең тормыш тәҗрибәсе зуррак яшьләргә караганда. Мәҗбүри никах турында, мәҗбүри никах ислам динендә дөрес түгел. Ул никахтан китми. Аның бөтен шартларын теге әйтик тыш кыяфәтен китереп булса да, әгәр дә анда ризалык булмаса, ул дөрес түгел. Ризалык иң беренче чиратта әлбәттә ул яшьләрнең. Кыз үз ризалыгы белән чыга, җегет үз ризалыгы белән өйләнә. Безнең Хәнәфи мәзһәбендә фарыз булмаса да яхшы гамәлләрдән булып тора вәли булган. Ягъни кызның әтисе яисә бер әти яклы ир туганы, әтисе булмаса, әти яклы ир туганның рөхсәте. Вәли дип атала инде ул. Урыс телендә опекун дип әйтәләр. Хәтта менә башка мәзһәбләрдә, әйтик, менә шул Кавказ якларында, теге Шафиғи мәзһәбләрендә, аларда бөтенләй ул шарт булып тора. Аның да ризалыгы. Һәм дә тагын теге менә әле башта сөйләгән сүзгә кайтабыз. Яшьләр үз ризалыкларын белдерәләр, үзләренең хисләренә карата. Инде кызның әтисе, әйтик, ул үзенең тормыш тәҗрибәсе ягыннан карый. Бу җегет минем кызыма туры киләме? Бу гаилә минем кызым белән
минем кызыма туры килә торганмы, аңа тиң гаиләме икәнлегенә алар карый. Һәм шуның белән теге баланс барлыкка килә. Һәм шул вакытта никах була. Мәҗбүри никах ислам динендә ул дөрес түгел, дөрес никахтан булып саналмый. Пәйгамбәребезнең бер хәдисендә мондый сүзләр бар: ирләрнең иң яхшылары хатыннарына карата яхшы мөнәсәбәттә булучылар. Ир-ат хатын-кызга нинди мөнәсәбәттә булырга тиеш соң? Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шуннан да шундый бер хәдисе бар: сезнең арагызда иң хәерлегез ди, кайсы үзенең хатыны белән иң яхшы мөнәсәбәттә ди. Кызганыч, менә күп вакытны инде теге ир-атлар мин гаиләдә баш дип, менә шул баш дигән сүзне дөрес итеп аңлап бетермиләр. Алар уйлыйлар инде баш, димәк ул менә теге өстәл түренә менеп утыра да, йозрык белән өстәлгә суга да, давай моны эшлә, әни шәп син моны эшләмәдең дигән кеше дип юк. Ир-атның гаиләдәге төп вазифасы ул хатынын тәрбияләргә тиеш. Аллаһ Тәгалә хәтта Коръәндә әйтә: сез ди үзегезнең хатыннарыгызны әманәт итеп алдыгыз ди. Ягъни ир-ат кайчан үзенә хатын ала икән, ул инде менә теге стандарт гадәти вакытларның чиракларда ир-ат ниндидер гаиләдән кызны ала бит үзенә. Һәм алганда ул менә теге беззащитный дип әйтәбез инде, ул аны үзенең кул астына ала. Ягъни ул аны тәрбияләргә тиеш. Тәрбия дигәндә инде без күз алдыбызга китерә торак булсак, мәсәлән, кечкенә баланы ничек итеп тәрбиялибез без? Без аның зирәк теге хата кимчелекләре булса да, аны инде теге бәреп сугып төзәтмибез, матур итеп, яратып, яхшы сүз белән, яхшы эшләр белән, үрнәкләр белән без аңа аңлатабыз, тәрбиялибез. Тәрбия булганда ул аңа карата яхшы матур сүзләр генә дә түгел, ул ризык ягы, ул кием, ул яши торган урын, ул бөтен шартларны ир-ат булдырырга тиеш. Һәм менә шул мөнәсәбәт турында да ул күп вакытны күп кеше арасында читтә булганда матур булып кылана. Матур сүзләр сөйли. Менә шундый булырга тиеш, менә шундый булырга тиеш дип кешеләрне өйрәтергә мөмкин. Әни шәп син менә шулай итеп сөйләшәсең. Әни шәп син ялганчы, әни шәп син шундый каты кеше дип әйтергә дә мөмкин. Ләкин әгәр дә ул кеше өендә үзе шундый була алса, үзенең хатыны белән шундый була алса, ул вакытта сүзләрне урынлы сүзләр. Кызганыч, күп вакытта ул юк. Кешеләр башкаларны өйрәтәләр, ләкин үзенең теге тормыш практикасына килгәндә, үзенең иң якын булган хатыны менә ул анарга карата яхшы мөнәсәбәттә була алмый. Чөнки хатын алдында бит инде теге гел кыланып йөреп булмый. Мин менә шундый матур ягым гына дип. Хатын ул бөтен ягыңны белә. Менә иң яхшы була аласың икән син, шул вакытны син иң яхшы мусламан да буласың. Элек-электән күп хатынлылык дигән әйбер яшәп килгән, сер түгел, андый очраклар бүген дә күзәтелә. Исламда бу күренешкә караш нинди соң? Ислам динендә әлбәттә рөхсәт ителгән бу. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтеп әйтә, әгәр дә сезнең мөмкинчелек теләгегез бар икән, сез 2нче, 3нче һәм 4нче хатынга өйләнә аласыз ди. Әгәр дә гаделлек саклый алмам дип курка торган булсагыз ди, сезнең өчен бер хатын хәерлерәк ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни монда бик мөһим әйбер бар. Менә кызганыч, аны кайсы вакытны бу аятны алалар да Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән дип кеше үзенең ниндидер әйтик теге теләкләрен, ихтияҗларын удовлетворить өчен дип мен татарча ничек бар? Канәгатьләндерү өчен бу аятны куллана. Ләкин ислам күз карамагыннан монда бөтенләй икенче якка турында сүз бара. Монда җәмгыятьтәге менә шул теге социаль проблемалар килеп чыга бит инде. Мәсәлән, бүгенге көнне дә хатын-кызлар күбрәк ирләргә караганда. Яисә шул булган ирләр арасында да аның ничәдер проценты ир сирәтен югалтканнар инде. Әйтик, ал эштә дә эшли алмый, аның сәламәтлеге дә юк. Тагын иши ул аның өстенә теге эшчелеккә дә салынган булырга мөмкин. Ни өчен бу рөхсәт ителә Аллаһ Тәгалә белән? Менә шул хатын-кызлар кайсылары инде кияүгә чыга алмадылар, алар зинага бармасыннар өчен. Чөнки хатын-кыз кияүгә чыктымы, чыкмадымы, ул һәрбер хатын-кыз
ана буласы килә, әни буласы килә, бала табасы килә. Бала тәрбияләп, бала үстерәсе килә. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең хатын-кызга салынган моны шундый табигый аның бер теләге, хисе һәм аның вазифасы бар, ана булу дигән. Һәм менә шул ана булу законсыз булмасын, ниндидер теге зина булмасын, аның баласы булып, ул бала өчен бернинди ирад җаваплы булмый торган булса, булмау мөмкинлеге булган шарага күрә, Аллаһ Тәгалә безгә ислам динендә инде ирадларга рөхсәт итә өйләнергә. Фақат менә шул җәмгыятьтә гөнаһ таралмасын һәм әтисез балалар үсмәсен өчен. Ул шул күзлектән карап кына. Ләкин инде иратка килгәндә, ират илән ала, тагын Аллаһ Тәгалә үзе әйтә, әгәр дә сез гадел була алмасагыз, сезнең өчен берәү генә җитә ди. Инде гадел булу бик авыр. Ягъни әгәр дә ират иләнде, ике хатыны бар икән, ул ике хатыннан берсене алды икән, әйтик, 1000 тәңкәлек берәр бүләк, икенчесенә нәкъ шундый бүләк алырга тиеш. Берсен ул яшәтә икән 3 бүлмәле квартирада, икенчесенә шул 3 бүлмәле квартира алып бирергә тиеш. Машина алып бирде икән, шулай машина алып бирергә тиеш. Берсе белән ул ничә вакыт уздыра, икенчесе белән дә шул ук вакытны уздырырга тиеш. Әгәр дә аны булдыра алмый икән, Аллаһ Тәгалә ул вакытны ди сезнең өчен берсе хәерлерәк ди. Ягъни бу аятка без теге туры китерә торган булсак, белмим, бу көнне бик андый иратларны күз алдына китереп булмый торгандыр. Кайсылары инде менә шул гаделлекне үти ала. Гаиләдә хатын-кызның иренә карата мөнәсәбәте һәм вазифасы нинди булырга тиеш? Хатын-кызның гаиләдә төп вазифасы, төп бурычы булып, ул иренең ризалыгы тора. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мин сезнең үзегездән сезгә хатыннарыгызны яраттым" ди. Алар янына кайтып, сез тынычлык, җан тынычлыгы тапсыннар өчен ди. Һәм Аллаһ Тәгалә арагызга әлфәт мәхәббәт салды ди. Монда зур ниъмәтләр, зур мөҗизалар бар ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни менә төп хатын-кызның ислам күзлеге, ислам шәригате ягыннан карый торган булсак, төп вазифа ул ирнең ризалыгы. Һәм ирнең ризалыгы теге ир риза булсын өчен түгел, Аллаһ Тәгалә кушканы өчен. Менә мәсәлән, кайсы вакытны әйтик, ир инде теге үзен әзрәк неадекватнарак тотса да, хатынны тиеше булмаган әзрәк авыррак сүз әйтеп кала торган булса да, хатыны шул вакытны Аллаһ ризалыгы өчен дәшми калса, ул Аллаһның ризалыгына ирешә. Монда ире риза буламы, анарга булмыймы, анда икенче сүз. Ләкин менә мәсәлән, һәрбер мөселман кеше бу дөньяда яшәгәндә аның төп максат дөньяның ахыргы чиге Аллаһ ризалыгына ирешеп, мәңгелек өчмәккә кергән. Ират мәсәлән, ул гаилә корды икән, ул Аллаһ Тәгалә каршысында үзенең хатыны, үзенең балалары өчен, үзенең тирә-яктагы күршеләре өчен җавап тартачак. Ягъни әгәр дә ул үзе мөселман булып йөреп тә тирә-яктагыларга ул динне җиткезә алмады икән, тирә-яктагы кешеләргә карата ислам динен матур ягын күрсәтә алмады икән, ул аның өчен җаваплы. Хатын-кыз аның өчен җаваплы түгел. Хатын-кыз Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям әйтә, әгәр дә хатын-кызның 5 вакыт намазы булса, һәм Рамазан аенда тоткан уразасы булса, һәм ире аннан риза була торган булса, аның өчен иҗмахның бөтен ишекләре ачык ди. Кайсысына керәсе килсә, шуңа керә ди. Әлбәттә, менә бу ирнең ризалыгына килгәндә дә ул ниндидер абсолют бернинди киртәләрсез теләкләргә ризалык түгел. Ул аның чиге бар, аның чиге Аллаһның кануннары. Әгәр дә ир кеше хатынны куша икән, яисә хатыннан сорый икән, син фәлән эшне эшлә дип, яисә син фәлән төрлерәк инде итеп үзеңне тот дип әйтә икән, әгәр дә ул әйткән сүзләр шәригать кануннарына каршы килсә, ул вакытны хатын-кыз итәгать итми, тыңламый. Бер мисал гына китерәм, мәсәлән, никахларда да күп вакытны яшәргә әйтәм инде, әйтик, менә яңа ел узган, яңа елдан соң инде теге башы авыртып ята да бичара инде барып киләр кибеткә дип әйтсә, ул вакытны инде ул бармаса, анарга гынах түгел, анарга хәтта савап языла. Чөнки Аллаһ Тәгалә кыя, ул харам әйбергә якын китәргә. Яисә
әйтик, ират ничектер хатын-кызның әти-әниләрен сөеп бетермәде, яратып бетермәде, араларындагы менә шул мөнәсәбәтләре яхшы бик булып бетмәде, һәм ул әйтәгән хатынына син бетте, әти-әниләрең белән ара эз, аларга йөрмә, шалтыратма, бармыйсың дип әйтә икән, ул вакытны хатын-кыз итагать итмәскә тиеш. Чөнки Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә куша, әти-әниләрегезгә карата яхшы мөнәсәбәттә булыгыз, аларны хөрмәтләгез, аларга ихтирам күрсәтегез ди. Ягъни ират ул вакытны ярамый дип әйтсә дә, аны эшләргә кирәк. Чөнки ул Аллаһның кушканнарына каршы килә торган сүзләр. Башка теге бытовой дип әйтәбез инде, гадәти тормыш хәлләрендә кулдан килгәнчә хатын-кыз үз ягыннан иренең ризалыгына ирешергә тырышса, ират Пәйгамбәрбез әйткән кебек, иң яхшы мөнәсәбәттән хатынны күрсәтә торган булса, эштәге теге начальник генә түгел, мәктәптән бире бергә үскән дустына түгел, кайсын теге карифаннар булалар бит инде. Менә ул инде төн уртасында шалтыратса да, яткан җиреннән сикереп торып чыгып китә, теге дустына ярдәм итәргә юк. Менә төннән синең хатының тор, миңа ярдәм ит дип әйтсә, син сикереп торып аңа ярдәм итә торган булсаң, менә шул вакытны әлбәттә иң бәхетле гаилә барлыкка килә. Һәм инде һәрбер кеше, һәрбер гаилә булсын, ул һәрбер гаилә агзасы булсын, ул ират, булсын, ул хатын-кыз тырышырга тиеш менә шул Алла кушкан кануннарны үтәргә. Һәм иншалла шул вакытны Аллаһ Тәгалә бәхет, сәхавәт, иминлек, тынычлык бирәчәк һәрбер гаиләгә иншалла. Хөрмәтле телевизор караучылар, әлеге киңәшләрне исегездә калдырып, аларга тугры булсагыз, тормышыгыз уңай якка тиз үзгәргәнен үзегездә тоярсыз. Гаиләләрегезгә бәхет һәм иминлек телибез.